Хәзер менә без 13 апрель көнне Таллы бүләк хуҗалыгында монда инде язгы кыр эшләре безнең районыбызда бер адна элек башланды. Без инде шул тукландыру эшләрен алып барабыз. Монда күп еллыкларны һәм инде үҗем культураларын тукландырабыз. Бүгенге көндә 12 мең гектар үҗем культуралары тукландырылды һәм инде күп еллыклар 10 меңнән артык тукландырылды. Әле менә яртысы дияргә була. Әле эшләр бар һәм инде хуҗалыкта, Таллы бүләк хуҗалыгында менә чәчә башладык, арпа чәчә башладык. Күреп торасыз, җир өлгергән. Монда үзебезнең традиция буенча, үзебезнең җитәкчеләребез белән, ветераннар белән, авыл советы башлыкларыбыз белән шушы традиция буенча без бөтен актив белән җыелдык. Монда шәһәребезнең, районыбызның язгы кыр эшләренә чәчүгә старт бирдек. Бүген көндә традиция буенча үзебезнең хәзрәтләребез белән күкәй тәгәрәтеп, исән-сау гына үзебезнең язгы кыр эшләрен башлап җибәрдек. Хәзер инде безнең максат 9 майга шушы язгы кыр эшләрен тамамларга. Аның өчен бөтен мөмкинлекләребез бар хуҗалыкларыбызда. Башлама кайтты. Шулай ук инде семинарларыбыз әзер, техника әзер, механизаторларыбыз үзебезнең азнакай егетләре. Шуңа күрә настроениялары бар, сертификатлар менә елда без бирәбез. Яхшы эшләгән механизаторларыбызга столовыйлар эшләп тора, зернотукта инде эш бара. Үзебезнең семинарларны агылап та барабыз, протравлениялар алып барабыз. Шуңа күрә инде монда менә барыбызга да уңышлар телисе килә. Без инде узган елгы белән караганда 2 атнага иртәрәк кирдек һәм башладык язгы кыр эшләрен. Шушы чәчүне бигрәк тә арпа инде безнең 12 мең гектар чәчәсе бар, бодай 15 мең гектар, әле 10 мең гектар кумбагыш, 12 мең гектар инде однолетка, кормосмеслар, кукурузлар 6 мең гектар. Шуңа күрә барысы 100 мең гектарда безгә эш башкарырга кирәк. Монда инде тукландыру, хәзер инде дымны капларга кирәк вакытында менә бүгенге көндә йөзләгән техника басуда эшли, Монда инде тукландыру да эшлиләр, тырмалыйлар. Һәм инде менә 4 хуҗалык инде чәчүгә кирип китте. Бүгенге көндә менә 300 гектар чәчелде. Хәерле сәгатьтә исән-сау гына язгы кыр эшләрен башкарырга, аның өчен бөтен мөмкинлекләребез дә бар. Барыбызга да уңышлар телисе килә. Бик зур рәхмәт.